Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Татарстанда ОРВИ һәм грипп белән авыруның сезонлы күтәрелеше дәвам итә. Шулда эпидемиологик вазгыять нинди? 100-нчесе әзер Чаллы волонтерлары юбилейлы коткару япмасын текте. Татарстанда ОРВИ һәм грипп белән авыруның сезонлы күтәрелеше дәвам итә. Кама балалар медицина үзәге бүгеннән чикләү чаралары кертелде. Битле кию стационарда пациентлар янына керү вакытлыча туктатыла һәм партнерлы бала табу гамәлдән чыгарыла. Чаллыда авырулар саны арту фонында кайбер мәктәпләрдә сыйныфларны аерганнар. Табиблар профилактик чараларны үтәү кирәклеге турында искә төшерә. Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Горло немного болит, насморк вчера. 10 яшьлек Матвей бер атна элек үзен начар хис итә башлый, температурасы күтәрелә, ютәл һәм тән авыртуы барлыкка килә. Малайның әнисе табибны өйгә чакырырга була. Бүген алар кабат хастаханәгә килгән. Ему уже намного лучше. В школу всегда даю ему с собой маски, потому что кашляющих детей очень много. Учительница вынуждена маски раздавать детям, чтобы не заразились остальные. Табиблар сүзләренчә, поликлиникалар штат режимында эшли, көн саен 160-180 чакырылу килә. 4-нче балалар поликлиникасы йогышлы авырлар табибы Гүзәл Султанова әйтүенчә, авыруның артуы сизерлек түгел, әмма гриппның аерым очраклары теркәлә. Авыруларны йогышлы авырлар хастаханәсенә озаталар. Погода меняется, вирусы не дремлют. Все равно мы должны обязательно профилактировать себя, хорошо одеваться по погоде, мыть часто руки. Если есть какие-то первые признаки заболевания, поднялась температура, першит горло, появился насморк, то лучше остаться дома, чтобы не заражать других, не заражать коллективы. Узган атнада ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны 14 меңнән артып киткән. Шулай ук 240 COVID-19 очрагы теркәлгән. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, республикада прививка кампаниясе төгәлләнде. Татарстанда яшәүчеләрнең 50%-тан артыгын вакцина ясалган. Табиблар профилактика чараларын үтәргә, авыр симптомнарны барлыкка килгәндә өйдә калырга һәм табиб чакыртырга киңәш итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 100-нчесе әзер Чаллы волонтерлары юбилейлы коткару япмасын текте. Менә инде берничә ел мондый эшләнмәләрне махсус хәрби операциядә катнашучыларга җибәрәләр. Әлеге плетның төп өстенлеге улы җылыны саклау сәләте. Димәк, тепловизор сизмәскә квадрокоптерлар кешене җәймә астында күрмәскә мөмкин. Безнең төшерү төркеме активистлар һәм хәрби хезмәткәрләр белән очрашты. Бу инде Чаллы сталары СВО башланганнан бирле текән 100-нче коткару япмасы. Берсен әзерләүгә якынча 6 сәгать вакыт китә. Волонтерлар беренче эшләнмәләрне ничек тегүләрен һәм хәзерге вакытта җитештерү процессының никадәр җиңеләюе турында сөйләделәр. Работа очень трудоемкая. Начинали очень трудно, потому что все это делалось на весу, аж начинали прямо на полу. Это же 4 огромных слоя, 4 слоя, 3 на 2,5. Все это вручную. Волонтерлар хәтта үз эшләнмәләрен сынап та караган, эшли торган машинаның двигателен берничә сәгатькә ябып торганнар. Бернинди җылылык нурланышы күренмәгән. Она не блестит, не водостойкая, по возможности водостойкая, а внутри вот самые две главные ткани, это очень тонкий синтепон, как раз отделяет человека от другой ткани, третьей, и вот эта самая важная ткань, это стеклоткань вместе с наклеенной фольмой. Татар кушаматлы хәрби хезмәткәр әлеге җәймәнең үзенең һәм сугышчан иптәшләренең гомерен ничек саклап калганын сөйләде. 3 ночи выходили под одеялом, когда ранило, выползали. У всех троих были одеяла, поэтому птички летали. Ну, из-за того, что трава высокая, весна, как говорится, особо нас, видно не было. Вот как-то вот так вот спасло. И спали под ним. Так-то теплое, хорошее дело. Волонтерлар коткаручы япмалар гына тегеп калмый, алар шулай ук җылылык изоляцияләүче клемнәр, кареметлар да ясыйлар. Аларны җирдә ял итү өчен кулланалар, чөнки алар салкыннан һәм дымнан саклый. Моннан тыш осталар клемнәр, носкилар һәм башка бик күп нәрсәләр тегәләр. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Тахир Бикметов, Яңалыклар.
Иракын чыгыштан диңгез ризыклары туп-туры яңа ел өстәленә. Затлы диңгез ризыкларын Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә сатып алырга мөмкин. Ләкин сатып алуны кичектерергә кирәкми. Вакыт бик әз кала. Күргәзмә ярминкә бары 13 декабрьгә кадәр генә эшли. Ассортимент бик киң, 35 төрдән артык балык һәм шын улдык. Грин сәүдә үзәгендә беренче катта керү автозавод проспекты ягыннан. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә сатып алучылар бик күп. Бу чалда яшәүчеләрнең һәм шәһәр кунакларының Ирак көнчыгыш затлы ризыкларының тәмен һәм файдасын, шулай ук югары сыйфатлы булуын билгеләүләрен дәлилли. Бер тапкыр татып карагач тагын сайланасы килә. Яңадан майлы балык, палтус, тунец һәм сату хите Сөлейман балыгын авыз итәсе килә. Привезли вам всеми любимую королевский лосось. Чудесная рыбка, она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Буквально 1-2 бутербродика, энергии хватит на целый день. Всем рекомендую. Камчатка балыгы һәм улдыгы яңа ел өстәле өчен алыштыргысыз сый. Ирак көнчыгыш затлы ризыкларын үзләрен генә ашарга мөмкин. Шулай ук аларны бутербродлар, канапе, салатлар, ашлар әзерләү өчен кулланырга да мөмкин. Кунакларга мондый сый бик тә ошаячак. Нам нравится здесь ассортимент. Королевский лосось очень прекрасный. Так сказать, соленым и копченом виде. Подготовка идет, вот и корочку взяли на новогодний стол. Достойная икра. Сегодня купила королевскую лосось, очень вкусная. Не первый раз беру. Королевский лосось взяла. Я делаю с него роллы. Бутерброды. Очень вкусно. Яңа ел өстәлендә эре бөртекле ассызлы кызыл улдык талайыклы урын алачак. Камчатка улдыгын һәм балыгын суыткычта туңдырырга да була. 31 декабрьдә өстәлгә чыгарырга мөмкин. Грин сәүдә үзәгенә рәхим итегез, керү автозавод проспекты ягыннан бары тик 13 декабрьгә кадәр. Беларусь аяк киеме ярминкәсе шаулы халкын һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Сатып алучылар өчен кышкы аяк киеме коллекциясенең киңәйтелгән ассортименты әзерләнгән. Моннан тыш күргәзмәдә образны сыйфатлы аяк киеме белән тулыландырып, җылы кием дә сатып алырга мөмкин. Сатып алырга, кая барырга, алга таба сөйләрбез. Беларусь аяк киеме климат үзенчәлекләрен исәпкә алып эшләнгән, салкыннан, җилдән, кардан һәм яңгырдан саклаячак. Нәкъ менә шуңа күрә аны аяклары белән проблемалары булган сатып алучылар ярата. Бик шатты, аякка шулкайлы күңелле, җылы, уңай. Кыш көне рәхәтләнеп кияргә язсын Алла бирсә. Бик җайлы, бик матур, күп итекләр. Сайлау мөмкинлеге күп. Көзге кышкы коллекциядә бик күп яңалыклары, бер үзгәрешсез кала сыйфат, атаклы Беларусныкы. Һәр аяк киеме тышкы яктан да, ички яктан да табигый материаллардан эшләнгән. Представляем вам модель под названием «Босоногая стопа». Благодаря особой анатомической посадке обувь буквально повторяет форму стопы, обеспечивая максимальный комфорт и легкость при ходьбе. Верх выполнен из натуральной кожи. Такая обувь не жмет и не давит, даже если у вас широкая стопа и высокий подъем. Арзан бәядән сыйфатлы аяк киемен Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Шалы, встречай свежие камчатские деликатесы от производителя. Королевский лосось, красная икра, царская рыба с 8 по 13 декабря. ТЦ Грин, остановка Глобус. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология улыбка 5227. Что же подарить на Новый год? Интересные подарки в чайном дереве, алтайские презенты, боксы с чаем и сладостями и подарки для здоровья. Покупайте в чайном дереве, ТК 105 Новохитово, 1-й этаж.